Зәйдән 40 шақырым ераклыкта урнашкан 102 хуҗалыклы Сормашбаш авылы илдә танылган көрәшчеләр үстергән сала. Сормашлыларның спорт, көрәшкә хирыслыгын авыл башында үзләре булдырган агач камалышында утырган хәфәдәй яшел чирәмле стадион сөйли. Әйдәгез көрәшле авылга сәфәрне биредән башлыйбыз. Стадион читендә малайлар һәммәмер килеп туп тибә. Үзәктәрәк милли уеннарга бай балалар сабантуе уза. Сормаш электән сабан туе алып батырлар белән татыткан, шуңа да авыл көрәшчеләренә тиңнәр юк. 30 ел элек сафка баскан мәктәптә аеруча көрәш үсеш ала. Физик тәрбия укытучысы Азат Хайруллин тулы бер буын көрәшче үстерә. Бу хакта әлеге стенд кубоклар сөйли. Мәктәп СССР, Рәсәй спорт осталары, дөнья призерлары, ил республика чемпионнары, манзара батырларына канат куя. Алар СССР спорт осталары Әнәс Миннәхмәтов, Илсур һәм Мансур Минхаҗевлар, Татарстан Республикасы физик культура һәм спорт атишеге Ойрат Минхаҗев, Татарстан Республикасы физик культура атишеге Тәнзилә Садыйковалар. Аларның барысын атап чыгу мөмкин түгел. Милли һәм билбау көрәше спорт остасы, илнең иң көчле көрәшчесе Радик Сәләховны авылның көрәш традициясе яңа җиңүләргә рухландыра. Көрәшчеләрне авырлыклар куркытмый, алар тормышта үз урынын таба. Шуңа да авылда тәртипсезлекләр юк. Авыл батыр көрәшчеләргә бай. Мобилизацияләнгән көрәшче чаңгычы Илнур Миннеханов, Руфат Әлмиев, Илсур Шәйдуллин, Алмаз Гәрәев ил тынычлыгы сагында. Көрәшче Айзат Кашапов тыныч тормышта янгын вакытында фаҗига булырмыйча калган каһарман. Сормашта бакыйлыкка күчкән көрәшчеләр рухы зурлана. Илсур Минхаҗев, спорт остасына кандидатлар Рафис Сабитов һәм Айзат Кашапов истәлегенә бил алышы оештырыла. Яшь буын алар үрнәгендә тәрбияләнә. Исән чакта үзе карап торган чишмәгә Айзат исеме биреп, тирәсен сөкләндерү көрәшчегә хөрмәт билгесе ул. Кыйблага карап улактан улакка агучы чишмә суы тәмле тәнгә сихәтлек бирә. Биредә спортчылар, көрәшчеләр җыелып матур планнар кура. Буыннар чылбырыныклы, көрәш түгәрәгеше дәвам итә. Татарстан Республикасының ат казанган физик культура хезмәткәре Селин Сәләхов эшен республика призеры үз авырлыгында Зәй Сабантуй батыры Азат Кашапов алып бара. Мен Сормашбаш мәктәбендә 2021 елдан бирле тренер булып эшлим. Минем укучыларым инде бик үземне яраталар, үземдәгеләрне яратам. Алар мине түгәрәккә көтеп алалар, яратып. Һәм көрәшендә аларга кыюлык, тәвәккәллек көч бирә. Алар инде үз тормышында үз урыннарын табырлар дип уйлыйм, һәм куйган максатларына ирешерләр. Инҗи бөртегенә тиң яшүсмерләр район республика ярышларында уңышлы чыгыш ясый. Тик мәктәптә укучылар аз, күпләп көрәшче үстергән уку йорты язмышы борчу тудыра. Көрәш сормашлылар җанында, рухында. Дәрәҗәле ярышларда бил бирмәгән алып батырлар үстергән, ерак бабаларыбыздан килгән көрәш традицияләре сагында торучы мәктәпне саклап каласы иде. Çok tanıdığımda körüşke yürüdüm. Bizim klasımız mevcudu körüşke Buxarayga jeyuçuyuk, ondan avtobus kaldırıp Elmetke barırıyık, ondan yarışlardan jengip kaytıp, ötkanda indi jeyeu götürüyük, Buxaraydan Sarmaşka. Birgə yarışlarga жүребез, һәм авылны бетермәскә, мәктәпне бетермәскә иде. Шул көрәш түгәрәкләрен алга таба да күтәрергә. Тары көрәшенең чын асылы Сормашбаштан чыгып юл ала. Бабаларның бил алышын саклап, авыл кайым, яшә һич тынма.